Идегәй дастаны безнең тарихыбызда әлбәттә бик зур урын алып тора, чөнки ул үзебезнең тарихыбызга карашны чагылдыра. Халыкның рухын, халыкның ниндидер кыйммәтләрен, халыкның дәүләткә карашын, халыкның кешегә карашын, халыкның табигатькә карашын, халыкның бер-берсенә, менә кешеләрнең бер-берсенә карашын. Һич шиксез, менә бу эпоста бу бик нык чагыла. Әлбәттә, эпос ул борынгы чор җимеше, ул вакыттагы тел безгә бәлки чын мәгънәдә тулысынча аңлашылып та бетмидер, ләкин барыбер аның аһәңе, аның яңгырашы, ул телнең безнең көнгә барып җитүе, ул бик тә әһәмиятле төрле яктан. Менә мәдәниятебезне саклап калу, традицияларыбызны саклап калу, телебезне саклап калу, ул вакыттагы телнең яңгырашын аңлау бик тә кыйммәтле минемчә. Әлбәттә, бу эпосны, бу дастанны халык арасында тарату һәм аны таныту һич шиксез бик тә әһәмиятле, чөнки без һәр вакытта да үзебезнең тарихыбыз турында уйланырга тиеш, үзебезнең үткән юлыбыз турында уйланырга тиеш. Милләт үзенең тамырларын, үзенең тарихын белергә тиеш. Һәм эпос ул үзенә күрә бер яктан чыганак, икенче яктан һәйкәл, һәм һич шиксез без үзебезнең тарихыбызны караганда, үзебезнең тарихыбызга караганда, үзебезнең тарихыбызны барлаганда, шундый зур һәйкәлләрне танырга һәм популярлаштырырга тиеш. Идегәй дастанында тарихи шәхесләр хәрәкәт итәләр. Туктамыш хан, Идегәй һәм башкалар. Менә шушылар арасында, шәхесләр арасында дастанның үзендә бер шәхес хәрәкәт итә. Ул Субратай, Субра атай, Субра җыраучы, яки анда фольклорчы дип атасак та булаймы, тарихчы дип тә атарга була аны. Бу 30лап татар ханының янында киңәшче булып торган. Киңәшче булып торган, ягъни ул тарихи шәхесләр белән, мин санап киткән тарихи шәхесләр белән турыдан-туры таныш булган дигән сүз. Һәм Субраның үзенең дә сүзе буенча ул кайбер татар ханнарына, ягъни Алтын Урда ханнарына, холык-нәмәләренә агышлы әйберләр турында да сөйли. Мин шуннан соң уйладым, бу бит тарихи шәхес булырга тиеш. Мәсәлән, Идегәйнең 1552 елны туганлыгы 1419 елда һәлак булганлыгы мәгълүм. Туктамыш ханның да 1419 елда һәлак булганы мәгълүм. Казир бирде аның угылы, һәм булар барысы да конкрет шәхесләр. Ә менә алар арасында Субра атай бик зур урын били. Алар турында мәгълүматлар тапшыра, хәтта Туктамыш ханның чакыруы буенча ул үзенең тәхте янындагы шикле кешенең сирен ачтыра. Субратай аны сирен ача. Бу Идегәй булып чыга. Ягъни Кубыгыл дигән исем астында ул жасус, шымчы булып хезмәт иткән Туктамышка каршыдыр дип уйларга кирәк. Ә Субратайның 195 яшь Субратайга бу вакытта. Шушы сер ачылганнан соң Идегәй, Кубыгыл исемле Идегәй качып китә Аксак Тимер ягына. Ягъни Туктамышның дошманы ягына. Менә нинди катлаулы кызык шәхесләр булар. Мин уйлыйм, бу кеше үзе чыгармады микән Идегәй дигән дастанны. Ул тел остасы булган, тарих остасы булган. Ул шәхесләрне белгән. Менә бу бит пьеса. Менә без кайчагында сораштырабыз, кайчан язылган беренче пьеса дип әйтәбез дә, 1887 елны язылган фәлән төгән дип сөйләшәбез. Бу бит якында гына, капшап карап буламы? Миңа калса, беренче пьеса ул Идегәй. Идегәй ул монологлардан тора.
диалогlardan тора, қара-қарсы сөйлесуге, һәм комментарийлардан тора. Пьеса бит bu. Демәк, бұны бейіп була, уйнап була, жырлап була. Түрлі сәхнә алымдары белән, демәк, бу кайчандыр уйналган. Мөхәммәд Әмин хан 1510 елны Мөхәммәд Әмин ханга бик күп кенә артистлар, музыкантлар, барабанчылар, җырчылар, биючеләр килә Себер ханлыгыннан. Ул 3000 кеше була, гаиләләре белән киләләр алар. Һәм шушы оркестрның җитәкчесе, Кыллы оркестрның җитәкчесе Гөләм Шаиди дигән шәхес була. Бу турда Нәқи Сәмбәт язып калдылар. Бу турда Шакир Шамилов язып калдырган һәм бүйük Могол дәүләтенең падишаһы Бабур Султан язып калдырган. Менә шундый ханнар арасында артистлар алмашу булган димәк. Кешене шик уятырган 195 яшьлек вәзир. 195-кә хәтле генә түгел, 200-250 яшьлекләр бар Кавказда. Бүген дә яшәп яталар бит. Һәм японнар бик озак яшиләр. Балык ите ашаганга күрәсең инде бит 90-нан бөтенесе дә узып баралар, Мондый хәлләр бар. Аннан соң инде безнең пәйгамбәрләребез дә 800 ел яшәгәннәр, 400 ел яшәгәннәр, Демәк, бу фактта бар дигән сүз. Минем фаразым, менә мин бу моны фәнни ачыш дип атауда шактый кетерешле әйбер, Бу бәлки уйланулыр. Һәм бу фараздыр, гумандыр. Булуы мөмкин эш менә бу. Менә шулай иттереп, без үзебезнең тарихыбызны ачыклап бетермәгән яклары да бар. Димәк, ул 1419 елларда аңа 195 яшь булгач, аның туган җылын билгеләп була. 1225 ел. Бүген ничә? 2025 ел. Димәк, аңа 800 яшь. Булыр иде ул исән булса. Чөнки үзе күрмәгән менә бу сарайның интригалары, андагы фитнәләре аныдан үзе күргән кеше генә шулай яза ала. Буыннан буынга күчеп килгән инде ул дастан дип аталган. Бәлки ул аны үзе җырлап йөргәндер халык арасында. Бәлки ул мәсәлән һәрбер ханлыкның сарайында булган музыкантлар, театр әһелләре. Бәлки Саксык белән бергә уйнаганнардыр. Юсуф белән Зөләйха музыкасы бар бит сакланган, Бәлки аны җырлаганнардыр. Нигә булмас? Булуы бик мөмкин. Шуңа күрә мин мөрәҗәгать итәм, радио, телевидение һәм матбугат әһелләренә мөрәҗәгать итәм. Бу мин кузгаткан бу мәсьәләне җентекләп тикшерсеннәр иде галимнәр. Минем фаразга нигез бармы, юкмы? Минемчә бар. Шуңа күрә без бу әйберне читләтеп узарга тиеш түгелбез. Мәсәлән, аның портретларын ясарга мөмкин, Субра картның. Рәссамнарның фантазиясе белән, яки анда Токтамыш ханның Идегәйнең портретларын ясарга мөмкин. Мәсәлән, өйрәтергә кирәк, Идегәйне тәфсилләп, мәктәпләрдә өйрәтергә кирәк, институтларда өйрәтергә кирәк, һәм бу теманы калкытырга кирәк. Укучы балаларга менә син ничек күз алдына китерәсең Субра картны? Рәсемнәрен ясатып, күргәзмәләрен куеп, бик кызык булыр иде. Балалар бакчасыннан алып, мәктәпкәчә һәм югары институтларда Идегәй өйрәнелергә тиеш. Һәм җыраучы Субра атайның монда өлеше бик зур. Мин уйлыйм, дастанның авторы Субра атай.
Эдигейн эпосын, дастанын яздырганда безгә кайбер кешеләр әйттеләр, нинди шәп фикер, идея, эни безнең башыбызга килмәде. Безгә насыйп булды шул әсәрне яздырырга. Һәм иң башта бу әсәрне яздырганда мин безнең командага Миллиард татар редакциясенә, Китап радиосы егетләренә һәм катнашкан бөтен дастанны укучылар дусларыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Аллаһка шөкер, менә бу проектта күп әйтим татар зыялыларын күпчелеге катнашты. Казан утларыннан сөйләүчеләр булды, безнең мирастан булды һәм ике безнең фәнни институттан, Иялидән, тел институтыннан һәм тарих институтыннан кешеләр булды. Алар да шатлана бу эпосны, дастанны яздырганнар. Ни өчен мөһим сорау булса, мин шулай җавап биререм. Идеге дастаны ул иң башта дала культурасына, татарның дала культурасына, мәдәниятенә кагылышын күрсәтә. Бу китапны укыганда аңлыйсың ки, никадәр дала культурасы татар халкының язмышында зур роль уйнады. Әлбәттә, вакыты үтү белән, күчү белән безнең даладан бары тик казылык калды. Ләкин менә бу эпосны, дастанны укыганда бу бай тарихны яңадан ачабыз үзебез өчен. Һәм Алла бирсә, менә бу китапның бөтен интернет площадкаларында, мәйданчыклардан чыгарып, кешеләр яңадан бу дастанны да, бу дала культурасын яңадан ачачак дип өмет белдерәбез. Бөтенебезгә рәхмәт. Идегәй эпосы ул бик киң полотно, зур әсәр. Ул бер татарлар өчен генә түгел, күп кенә төрки халыклар өчен дә үз әсәр булып исәпләнелә һәм аның төрле вариацияләре бар. Җыелма халык авыз иҗаты дип әйтергә була. Ул менә шул тарихилыгы белән, анда бит инде нигездә Алтын Урданың нәрсә өчен, нинди сәбәпләр аркасында таркалуы, менә шул таркалу процессы гәүдәләндерелә. Анда патшалар һәм аларның кул астында эшләүчеләр, алар белән аларның үзара мөнәсәбәтләре, гомумән янәшә илләр белән сәясәт мөнәсәбәтләре, аталар һәм уллар проблематикасы, һәммәсе шушы эпос içine алынган һәм яктыртылган. Анда инде менә шул үзара ички дошманлык, ички конфликтларның ни сәбәпле барлыкка килүләре, ничек аларның үстерелеше, һәммәсен күрергә була, анализларга һәм нәтиҗә чыгарырга. Болай ул тарихи да, мәдәни дә безнең milli код сыман бер шундый символикага ия эпос дип әйтерем.